Bizning jyılışның сәбәбі шул 2021 жылда ППМИ программасы буенча катнашу турында. Хөрмәтле иптәшләр, жыйылышны башлаганчы башта секретарын, шулай ук председателен сайлап үтәргә кирәк. Председателен үзем дип тәкъдим итсәм, секретарын Мөхәммәддин Рамилә дисәм, каршы килмәссездер бит. Кемдә кем шушы иптәшләрне сайлый бит, шулар кул күтәреп тавыш бирәләр. Безгә хәзер 3 кешедән торган счетный комиссия сайлап үтәргә кирәк. Мин тәкъдим итәрем Гилемханова Гөлназира, Шаяхмуллина Нурия, Вахитова Светлана. Кемдә кем шушы иптәшләрне счетный комиссияга сайлап диләр, шулар кул күтәреп тавыш бирәләр. Хәзер җыелышның көн тәртибенә күчәбез. Беренчесе, ППМИ 2021 елда катнашу турында карар кабул итү. Икенчесе, ППМИ 2021 елда нинди эш башкару турында карар кабул итү. Инициативный группаны сайлап үтү. Халыктан җыясы акчаның күләмен билгеләп китерергә кирәк. Артып калган сумманы акчаны куллану турында. Беренче көн тәртибенә күчкәндә ППМИ программасында 2нче елда катнашабыз дип тавыш бирергә кирәк. Кемдә кем 2021 елда ППМИ программасында катнашабыз диләр, шулар кул күтәреп тавыш бирәләр. Икенче көн тәртибенә күчәбез. Без беренче утырышта җыелышып мәктәпнең эчке эшләре, ремонт эшләргә дигән карарга килгән идек. Шуның өчен тавыш бирергә кирәк. Кемдә кем мәктәпнең эчке эшләрен ремонтларга кирәк ди, шул иптәшләр кул күтәреп тавыш бирәләр. Üçüncü gün tәртибенә күчәбез. Безгә инициативный группаны сайлап китерергә кирәк. Мин түбәндәге кешеләрне тәкъдим итәр идем. Нәбиева Альбина Фанзиловна, Мөхәммәддинова Рамилә Мәскүтовна, Нәбиева Раушания Фуатовна, Тимербаев Адел Тимерхамитович, Марваров Илгиз Фулюнович, Шаяхмуллина Нурия Валиаскаровна, Марварова Зульфия Маликовна. Кемдә кем шушы иптәшләрне инициативный группа сайлап үтәбезләр, шулар кул күтәреп тавыш бирәләр. Төртенче көн тәртибенә күчәбез. Хөкүмәтебез безгә 1 миллион акча бирә, спонсор өлеше 100 мең сум, халыктан җыю өлеше шулай ук 100 мең сум. Һәрбер ифтадан 500 сум акча җыярга кирәк. Кемдә кем шушы тәкъдимгә риза, шулар кул күтәреп тавыш бирәләр. Бишенче көн тәртибенә күчәбез. Мәктәпнең эчке ремонтлары, эчке эшләре ремонтланып бетеп, акчасы артып калса, нинди эшкә тотачакбыз? Нинди тәкъдимнәр бар? Мен тәкъдим барин шул ук
проекттарға тәкъдим итәр идем. Кемдә кем шушы артык калган акчаларны шул ук мәктәпкә тотабыз диләр, кул күтәреп тавыш бирәләр. Hürmetli arkadaşlar, bарлык көн тәртибе дә каралып бетте. Яхшы җавап.